Xeyirli kеш эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Фәнис Камал. Бүгенге яңалыклар белән танышканча ТСРның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларны барлыйк. Бу көнне 1942 елда Казанда парфюмерия фабрикасы барлыкка килгәнендә ислемай, одеколон, төш порошогы һәм кершән чыгарыла башлый. Беренче партиягә Вульфсон фабрикасы парфюмеры гамәлгә куйган. Татарстан исемле хушбуй да кергән, аны Кызыл армия хәрбиләренә бүләк итеп тапшыра торган булганнар. Бүген бу аромат фабрикасы Россиядә парфюмерия продукциясе җитештерүче әйдә баручы компанияләрнең берсе. 1972 елның 8 майында Чаллыда КАМАЗ пресс рама заводына нигез салынган. 1 квадрат метр бетонны Хезмәт Кызыл байрагы ордены кавалеры Константин Альчиков бригадасы башкара. 1999 елның бу көнендә Казанга җир тирәли сәяхәттән North Star җилкәнле яхтасы килә. 5 кешедән торган команда составында тәҗрибәле диңгезче капитан Олег Тюрин була. Сәяхәт ел ярымнан артык дәвам иткән, бу Россия тарихында беренче мәртәбә агач яхтада дөнья тирәли сәяхәт була. Без исә бүгенге көн вакыйгаларына күчәбез. Нәкъ 75 ел элек булган вакыйгаларны искә төшереп, Лак Великой Победы! Җиңү паркында җиңү байрагын кемнәр күтәрде? Гөлназ Сайфетдинова. Ветераннар хөрмәтенә бөтен урамны дер селкетеп хәрби колонна үтте. Мен и танк күрдем, и пушкаларында күрдем, инде бөтенсен күрдем. Ветераннар өчен оештырылган хәрби колоннада Илдар Сафиуллинда булып кайтты. Кырышта йөрәкле солдат истәлегенә бронза һәйкәл. Җиңү паркында яңасының үзенчәлеген Райла Вәлиуллина белеште. Өйдә генә утырып, бәйрәмдә катнашабыз. Җиңү көнендә булачак төп чаралар хакында Рәмзилә Вафиятуллина. Өйдән чыкмыйча гына телемарафонга кушыл. Бөтен зур вакыйгалар, бөтен бәйрәм рухы ТНВ аша, телевидение аша күрсәтеләчәк. 9 май көнендә Яңа гасыр каналында барачак бәйрәм программасы хакында Радик Гыймаев. Президент Рөстәм Миңнеханов бүген Бахрейн короле белән телефоннан сөйләшкән. Булай аралашырга король үзе теләк белдергән. Ул Рөстәм Миңнехановтан Россия президенты Владимир Путинга үзенең җиңү бәйрәме белән котлавын җиткерүне сорый. Татарстандагы эпидемия белән бәйле хәлне күзәтеп барам, сезгә теләктәшлек белдерәм, вирусның тизрәк үтеп китүен телим диде. Җитәкчеләр үз изоляция режимы беткәч очрашып сөйләшергә дә сүз куешты. Бүген Татарстанда бийек җиңү көненә багышланган тантаналы чаралар башланып китте. Җиңү паркында җиңү байрагын күтәрделәр. Нәкъ 75 ел элек Рейхстагка куелган әлемнең төгәл нөсхәсен. Ул хәзер 50 метр биеклектә горур балкый. Байракны күтәрергә кемнәр лаек булганын һәм тантана белән кем идарә иткәнен Гөлназ Сайфетдинова күреп кайтты. Тантаналы мизгелләрдә горур атлап, җиңү көненең төп символы байракны җиңү паркындагы флагштокка алып баралар. Россия, Татарстан, Казан әлемнәре белән бергә аны күтәреп баруны Казан танк команда училищесының иң яхшы курсантларына тапшыралар. Знаменная группа роты почетного караула для торжественного поднятия знамени Победы построена. Тантанага барда әзер ветераннар гына юк, әмма бу вакыйганы алар безнең канал аша күзәтеп бара алды. Байракны күтәрергә команданы Советлар Союзы герое Борис Кузнецов бирде. Ул тантана белән онлайн Лаиш районыннан июньнән идарә итә. Мы сегодняшний день торжествуем великую победу, которую мы сделали ветераны в годы Великой Отечественной войны. Вечная слава нашим героям! Вечная слава нашим победителям в годы Великой Отечественной войны. Поднять флаг Великой Победы! 50 метр биеклеккә җиңү байрагы күтәрелә, батырлар данын искә төшерә. Бүгенге аяз күк йөзе кебек дөньялар тыныч булсын дип искәртә сыман. Курсантлар бу тантанада катнашуның зур горурлык та, җаваплылык та ди. Үзләре хәрби, үзләре ветеран оныгчыклары бит.
прадед Астафьев Андрей Георгиевич прошел всю войну. Минем бабам Андрей Астафьев бүтін сугышны үткән, батырлык өчен медаль, 3-нче дәрәҗә Дон ордены белән бүләкләнгән. Без аларны онытырга тиеш түгел. Парк Победы, он функционирует не просто как мемориал. Җиңү паркы ул мемориал гына да, музей гына да түгел. Ул үсеп килүче буынны тәрбияләү урыны. Билгеле булганча, Рейхстагка әлем кадаучылар арасында безнең ватандашыбыз Гази Захитов та булган. Тарихи дөреслекне белергә тиешбез. Бәйрәмнән соң байрак шушында җилфердәячәк, аны изоляция режимы тәмамлангач килеп күреп тә була. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Легендар Т-34 танкы, Катюша һәм башка хәрби техника бүген иртәдән Казан урамнарыннан зур колонна узды. Шул рәвешле хәрбиләр Бөек Ватан сугышы ветераннарын үй каршына килеп сәламлиләр. Истәлекле бүләкләр, җырлар һәм тәбрикләү сүзләре. Хәрбиләр белән бергә ветераннарны Илдар Сафиуллин да котлап кайтты. Казан урамына чыгып киткәнче танк училищесы мәйданында һәр техниканы дезинфекциялиләр. Колоннаның башында Т-34 танкы, авырлыгы 30 тоннага якын. Халык телендәге исеме колхозник Татарий. Бөек Ватан сугышы чорында иң популяр хәрби машина булган. Монда шулай ук артиллерия техникалары, легендар Катюша, ЗИС һәм башкаларны күрергә була. Бүген иртәдән Казан урамнары буйлап менә шундый хәрби колонна йөри, техникаларның саны 10-тән артык. Әлеге чара Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Әлеге йортта Бөек Ватан сугышы ветераны яшәй. Ул балконнан әлеге күренешне карап үзенең авыр яшьлек елларын һәм барлык хатирәләрне искә төшерә. Илларион Ляпустин тумышы белән Киров өлкәсеннән Бөек Ватан сугышында Румыния, Япониядә дошман гаскәрләрен тармар итүдә катнашкан. Дивизия мәктәбен тәмамлагач, Ирак көнчыгышта солдатларны хәрби тормышка өйрәткән. Хәзер аңа 94 яшь. Бүген дә ул устаз буларак яшь хәрбиләрнең әлеге чыгышын югары бәяли. 2 танка вижу, орудие. 2 танк, башка сугыш кораллары, һәммәсе дә тәрәзә каршында. Мондый бәйрәм оештыру игътибар кәефне күтәрә. Гадәттә без башка елларда җиңү паркына бара идек. 75 ел дәверендә бу беренче мәртәбә шулай уза. Хәрби техникаларның көчле тавышы һәм сугыш чоры җырларыннан Павлюхин урамы яңгырап тора. Колонна Казан үзәген узып, икенче тукталышка килеп җитте. Читаев урамындагы бу йортта Бөек Ватан сугышы ветераны Тәүфик абый Шәмгунов гомер итә. Ул бу районат Тулынбай авылында туган. Сугышта пулеметче, 1951 елга кадәр хәрби хезмәттә булган. Бу хатирәләрне яңартканда күңел тула ди. Мен танк күрдем, пушкаларында күрдем, инде бөтенсен күрдем. Автоматта, улары ручной пулеметчик мен, молодец сержант звонит. Биектау егете Илдар бу колоннада легендар ЗИС-5 машинасында йөри. Ул совет чоры автомобиле. 3 тоннага кадәр йөк ташыяла. Сугыш чорындагы төп транспорт чараларының берсе. Привыкать, конечно, надо машиналарга, алар каждый по-своему. А былай ничего, нормально. Репетировать итекте нормально бара. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңайыннан йөрүче әлеге хәрби колоннаны Казан урамнарында иртәгә дә күрергә мөмкин булачак. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин видео элемтә аша Бөек Ватан сугышы ветераннарын җиңүнең 75 еллыгы белән котлады. Алар белән ул Skype аша аралаша. Казаннан Әминә Әхмәдиева Курск дугасының зенитчылар взводында хезмәт иткән. Сугыш елларында фидакарь хезмәт өчен һәм Жуков медальләренә ия була. Әлмәттән Нижат Шәңгәрәев та Курск сугышында катнаша. Орел шәһәрен азат иткәндә авыр яралана. Польшада була, Германиядә сугышкан, Берлинга ук барып җитә. Фәрит Мөхәммәтшин ветераннарга саулык, сәламәтлек теләде, аларның көр күңелле һәм нык рухлы булуларыннан суклануын белдерде. Сез үзегезнең тормышыгыз белән безне өйрәтәсез. Ничек иттереп менә шушы авырлыкларны көндәлек хезмәтегез белән, тормышыгыз белән күрсәтеп безгә бик олы үрнәк. Сәламәт булыгыз, гомерегез узын булсын. Бүген Казанның иң зур заводларының берсе Арксинтез җәмгыятендә Бөек Ватан сугышында катнашкан, соңыннан заводта хезмәт иткән ветераннарны искә алдылар. Коронавирус пандемиясе сәбәпле мемориал янына завод хезмәткәрләре генә җыела. Аңа кадәр алар Советлар Союзының газ химиясе төзелеше башлангычында торучыларны өйләренә барып кутлаган. 1 минут тынлык белән Казан Оргсинтез хезмәткәрләре Бөек Ватан сугышы ветераннарын искә ала. Үзләре салган мемориал янында алар 2нче ел рәттән очраша. Таш һәйкәлдә җиңү яулаган 450 батырның исеме мәңгеләштерелгән. Сугыштан соң алар завод төзи, шунда эшли дә. Таким митингом лишь малую долю. Күгебез аяз, дөньялар тыныч, эшебез бар. Бу митинг бөек җиңү өчен әйтеләсе рәхмәтнең бер өлеше генә.
Узган ел мемориал ачылышына ветераннар үзләре дә килгән иде. Кояш нурлары элеккеге солдатларның күкрәгендәге йолдызларны балкыта, оркестр уйный. Быел бар да тынып калган кебек. Пандемия сәбәпле биредә предприятие башкарма дирекциясенең берничә вәкиле һәм профсоюз әгъзалары гына бар. Әмма бер ветеран шул исәптән завод ветераннары да игътибарсыз калмый. Аларга завод исеменнән финанс ярдәмне күрсәттек һәрбер ветераннарга, һәрбер ялгыз калган пенсионерларга азык-төлек наборларын бирдек. Хәзер Казан Оргсинтез хезмәткәрләре профсоюзы оешмасында 4 бөек ватан сугышы ветераны һәм 46 тыл хезмәткәре бар. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Питрәчнең Ленина Кокушкина авылы һәйкәле биек җиңүне яңарып каршылый әле 3 көнлек кенә. Аның тирәсе менә шушындый хәлдә иде. Авылда яшәүчеләр бәйрәмгә өлгертмәсләр дип борчылып, безнең редакциягә дә шалтыратты. Әлеге урынга район җитәкчесе үзе дә килгән иде. Репортаж эфирга чыкканнан соң эшне бермә-бер тизләткәннәр. Мәңгелек дан мемориалы бәйрәмне әнә шулай каршылый. В рамках подготовки к празднованию 75-летия Великой Победы Питрәч районының Ленина Кокушкина авылында җиңүнең 75 еллык юбилеена планлаштырылган төзекләндерү эшләре төгәлләнде. 17 машина туфрак кертелде, 500ләп чәчәк утыртылды, бу ялда тирәсе тәртипкә китерелде. Хәтер бакчасы проектына түбән камаллар кушылды. Нефтехим оешмасы хезмәткәрләре һәм хоккейчылары шәһәрнең төп юллары буйлап агач үсентеләре утыртты. Җиңүнең 75 еллыгына 75 нарад. Гомумән, акция Россия буенча бара. Сугыш елларында һәлак булган 27 миллион кеше истәлегенә шул кадәр үк сонда агач утырту планлаштырыла. Всем коллективам пригласили ветеранов. Агач утыртырга коллектив белән чыктык. Ветераннарыбызны да чакырдык. Безнең шәһәр яшеллеккә күмелсен иде. Саклык чараларын күрәбез. Бүләк түгел аларга аралашып утыру мөһимрәк. Бу көннәрдә һәр ветеран игътибар үзәгендә җитәкчеләр котлый, хезмәттәшләре хөрмәтли. Тылда эшләүчеләрнең истәлекләрен исә Рәмзилә Гафиятуллина тыңлап кайтты. Сугыш башланганда миңа 9 гына яшь иде дип искә ала Зинаида Николаевна. 5нче сыйныфны тәмамлагач, өлкәннәр белән бер рәттән тылда эшләргә туры килә. Тамак аш, ашарга юк. Бар булганны кырып себереп фронтка җибәрәләр. Авыл халкы нәрсә туры килсә, шуны ашап җан асрый. Сазлыктан мук җиләге җыеп кайтабыз да, аны сатып кирәк әйберне алабыз. Яз көне кыш буе кырда кар астында калган черек бәрәңгене дә җыеп ашадык. Сугыштан соң Зинаида Шәрәпова гомер буе Казанның 3нче җылылык электр үзәгендә аш-су устасы булып эшли. Ул елларны әле дә сагынып искә ала. Хезмәттәшләре дә юксыналар үзен. ТГК 16 җәмгыятеннән ветеранның хәлен белергә еш киләләр. Матди ярдәм я азык-төлек тутырылган кәрҗиннәр белән. Для них вообще самое главное. Аларга бүләк күчтәнәчләр әллә ни мөһим түгел, бер күрешеп, сөйләшеп утыру әһәмиятлерәк. Без килгәндә ничек сөйнүләре йөзләренә чыга, күренеп тора, шатланалар. Бүген ТГК 16 җәмгыятендә Бөек Ватан сугышында катнашкан һәм тыл ветераннары 17 генә. Бәйрәм көннәрендә берсе дә игътибарсыз калмый. Җиңү бүләк иткән өлкәннәргә без мәңге рәхмәтле. Зәй районында 6 улын фронтка озаткан анага һәйкәл ачылды. Акулина Чернованың уллары бер артлы сугышка китә. Бишесе яу кырында ятып кала. Төпчек малай гына исән кайта. Һәммә яуда алынган яралардан ул да үлә. Баграш авылында куелган яңа һәйкәл Черновларның гына түгел, сугыш оямаган бөтен гаиләләрнең ачы язмышын күрсәтә. Булсын, улларын яуга җибәргән бөтен аналарның җыелма образы. Когда-то на этой скамейке умещались маленькие мальчишки. Они выросли и ушли на войну. А сейчас, как видите, все сыновья уместились на этой скамейке. Сугыш турындагы хакыйкать бер төрле генә булмый. Валерий Фоминскийның бөек ватан сугышы елларын чагылдырган гаҗәеп фотоархивында нәрсәләр саклана. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Республика җиңү көнен каршы алырга әзерләнә. Быел чәчәк салуларны да, һәйкәл ачуларны да телевизордан гына караячакбыз. Күп чаралар онлайн форматта үткәрелә. Читтән торып җырлыйбыз да, сөйлибез дә, хәтта үлемсез полкка да басабыз. Салютны да быел телевизордан гына карарга туры килер. Кайдан нәрсә күрсәтерләр? Рәмзилә Гафиятуллина бәйрәм афишасын сезнең өчен махсус әзерләде. Бәйрәм иртәсе башкалада иртәнге сагат 8-дә ретро автомобильләр йөрешеннән башланып китә. Сугыш чоры машиналары 1 май мәйданыннан кузгалып, Урицкий паркындагы мемориал, Җиңү паркы аша, Горький паркындагы мәңгелек ут янына киләчәк. Газ машиналары, Урал мотоцикллары иртәгә Ярчаллы урамнарында әйләнәчәк. 7 берәмлек техника ДОСАФ автомәктәбеннән кузгалып, Ватан ана мемориалына юл тоталар. Төп чаралар гадәттәгечә Җиңү паркында узачак. Биредә Совет солдатына һәйкәл ачылырга тиеш. Сын Газиз Захитовка охшатып эшләнгән ул 1945 елда Кызыл байракны Рейхстагка кадаган батырларның берсе. Тантаналарны күрми калабыз дип борчылырга кирәкми. Чәчәк салуны да, һәйкәл ачуны да телевизордан күрсәтәчәкләр.
Сағат уннардан соң балконға шығарға яки тәрәзә янына келергә киңәш итәбез. Моннан вертолетларны күзәтеп булачак. Җиңү байрагы Россия һәм Татарстан әлемнәре күтәргән очкычлар Казан су, Үзәк урамнар, Җиңү паркы өстеннән очарга тиеш. 11:20 минутта Казан күгендә ак кош күренәчәк. Легендар Ту-160 очкычы Мәскәүнең Кызыл мәйданындагы авиапаратта катнашкан техника. Әлмәттә иртәгә реконструкциядан соң мәңгелек ут хәтер мемориалы ачылачак. Иртәнге 9-да аның янында чәчәкләр салалар. Котлауларны җирле телевидениеша җиткерү ниятләнә. Түбән Камада исә Җиңү мәйданындагы мәңгелек ут янына чәчәкләрне көн дәвамында китерәчәкләр. Бу халык бергә күпләп җыелмасын өчен эшләнелә. Биредә иртәгә электрон хәтер китабы да ачылырга тиеш. Өйдә генә утырып үлемсез полкка кушылабыз. Анысы көндезге бергә билгеләнгән. Быел ул да онлайн режимда туры эфирда фронтовикларны якыннары чыгыш ясаячак. Алар арасында Михаил Девитаевның улы да бар. 1 минут тынлык шулай ук телевизор аша ул кичке җәйдә бөтен үзәк каналлардан трансляцияләнә. Аның башлануын безгә Кремль курантлары хәбәр итәчәк. Оннан соң балконга чыгып барыбыз бергә Җиңү көне җырын башкара алабыз. Кичке 7-дә Татарстанның сәхнә йолдызлары катнашында зур концерт көтелә. Тамашачылар каршында Венера Ганиева, Филүс Кахиров, Айгөл Хәйри, Айгөл Бариева, Рөстәм Асаев һәм башкалар чыгыш ясаячак. Кичке сәгать 9-да YouTube һәм Instagramда дәүләт камера хорына кушылып җырларга мөмкин. 2 атна буе социаль шәртләргә эленгән 15 җырдан зур бәйрәм концерты җыелган. Кичке 10 туларга 15 минутта Җиңү фонарлары бөтен Россия акциясе башланачак. Илнең бөтен төбәкләрендә һәркем тәрәзә янына килеп, кулында фонарь, шәм, телефон тотып чарада катнаша ала. Салют та булачак. Җиңүнең 75 еллыгын ничек салютсыз үткәрәсең? Аны безнең канал аша кичке 10 туларга 10 минутта күрсәтәчәкләр. Рәмзил Афиятуллина, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Иртәгә Казанда узачак төп чараларның берсе Совет солдатына багышлап ясалган яңа һәйкәлнең ачылуы. Сынны 4 майда Җиңү паркында үз урынына урнаштырганнар иде инде. Аны ясауның нинди үзенчәлекләре булган? Гази Захитов образын чагылдыру өчен авторлар нинди материаллардан файдаланган? Эш барышы турында бүген проект авторларының берсе Никита Мазаев белән әңгәмә кырдык. Ул хәзер Рязань өлкәсенең Касыймов шәһәрендә изоляциядә. 4 майда Җиңү паркында урнаштырылган шушы мәхәббәт һәйкәл иртәгә ачылачак. Аны 3 ай дәвамында Смоленскида иҗат итәләр. Эш барышына коронавирус та үз төзәтмәләрен керткән. Эш бик тиз җиңел барды. 1 ай макетны зурайттык. Һәр көн өчен план төзеп куя идек. 6 кеше бергәләшеп хезмәт куйдык. 2нче айда сын ясадык. 3нчесендә аны бакырдан кыйдык. Анысы үз изоляция вакытына туры килде. Бакырдан сын кыючылар ябык предприятиедә эшләде. Һәйкәл якташыбыз Гази Захитов образында ясалган. Аны төгәл итеп чагылдыру өчен авторлар ниләр эшли? Интернетта булган барлык мәгълүматны карап чыктык. Казан шәһәре архивында булган материалларны өйрәндек. Гази Захитов чын каһарман. Аның яуда күрсәткән батырлыгы гына түгел, сугыштан соңгы тормышы да игътибарга лаек. Илдә Совет солдатына багышланган һәйкәлләр бихисап, ничә икәнен түгел генә әйтеп тә булмый, әмма Казандагысының үз йөзе. Рейхстагка җиңү әләмен кодаганда солдатның да, көрәштәшләренең дә карашы мондый тыныч булмагандыр дип уйлыйм. Чөнки ул хәлләр ут эчендә барган бит. Рейхстагны алганнан соң төшерелгән фотоларда да күренеп тора. Аның хәле авыр. Шуңа да каһарманның йөзе тыныч вакытта нинди булганын үзебез күз алдына китереп эшләдек. Петропавловск-Камчатскидан Валдайга кадәр Никита Мазаев сыннарын Башкортстанның Стәрлетамак шәһәрендә дә, Белгородта, Прохоровкадагы бәрелеш урынында да күрергә була. Ройля Вәлиуллина, Алмазиядинов, Яңа гасыр каналы. Бәйрәм программасының бер генә мизгеле дә Яңа гасыр телеканалы камераларына эләкми калмаячак. Шимбә иртәнге 5-тән телемарафон башлана. Җиңү паркыннан трансляция, солдатларга багышланган хатларны уку, хәрби җырлар. Үлемсез полкта быел телеэкраннарга күчә. Техник яктан һәммәсе дә уйланылган. Быел төрле еллар парадында өйдән чыкмыйча гына күзәтү мөмкинлеге бирелде. Тапшырулар программасын исә Ради Гыймаев өйрәнде. Бөтен зур вакыйгалар, бөтен бәйрәм рухы ТНВ аша, телевидение аша күрсәтеләчәк. Трансляция өчен җаваплык ТНВның зур командасы җилкәсенә төшә. Инде иртәнге 5-тән тамашачыны хәтер әдәби музыкаль тапшыруы шул чор мохитына күмәчәк. Җиңү паркы тантаналары, техника һәм гаскәрләр парады, 11 ноктада урнашкан камералар, сыйфатлы тавыш өйдә утыручыда Казан урамнарында үзе булган кебек тәэсир калдырачак. Юбилей елында Җиңү көне телемарафонында тарихка басым ясала. Тарихта булган парадларны күрсәтәчәкбез. Бик кызыклы вакыйга. Менә Казанда 20 еллык ничек парадлар булган, 10 ел элек, 5 ел элек. Бу бит кызык бит инде кешегә күрергә. Үткән ел булган бессмертный полкны кабатлыйбыз.
Аннан соң без үзебезнең бессмертный полкны үткәрәбез. Безгә 2000-гә якын фотографиялар җибәрделәр безнең телевизор караучылар. Фотографии для бессмертного полка присылали не только из Татарстана. Татарстан гына түгел, фотоларны башка төбәкләр дә юллады. Аларны эшкәртеп, өлгертеп, барысын да күрсәтергә тырышачакбыз. Программада андый блоклар санын арттырдык. Телемарафонда төп урын җиңү китергән, сугыш афәтен үзе татыган өлкән буынга. Әлбәттә, турыдан-туры эфирда безнең ветераннар белән аралашуда, читтән торып кына булса да, Skype аша булса да аралашулар күз аллана, шулай ук күренекле шәхесләр тарафыннан тәбрикләү сүзләре дә онлайн режимда булыр дип өметләнеп торабыз, шуңа әзерләнәбез. Күрдем, ишеттем дә оныттым түгел. Батырларга хат акциясе дәвамлы. Тамашачы юллаган хәбәрләр ел буена безнең каналда укылып барачак. Радик Имаев, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Без барыбер рәхмәтебезне әйтәчәкбез. Республика халкы социаль челтәрләрдәге флешмобка кушылып, ветераннарны бәйрәм белән тәбрикли ала. Моның өчен котлау сүзләрен видеога төшереп, Instagram һәм ВКонтактедагы аккаунтыгызга кертергә кирәк. Мы все равно скажем спасибо хэштегын да билгеләргә онытмагыз. Җиңү җырлары үлемсез полк онлайн акция һәм дистәләгән башка флешмоблар 9 майга кагылышлы барлык чаралар бер сайтка Мы вместе порталында тупланды. Җиңү бәйрәме уңайыннан биредә махсус сәхифә ачып җибәрәләр. Төрле акцияләргә ничек кушылу мөмкинлеге турында иң соңгы мәгълүматны шуннан таба аласыз. Җиңү көнен җырлап каршылыйбыз. Мәскәүдә Россия һәм татар эстрадасы йолдызлары бергәләп җыр башкарган. Мәңгелек дан Мәскәү татарлары автономиясе белән ТНВ каналының башкаладагы филиалының уртак проекты. Радик Яруллин һәм Айрат Сафинның Фәхия Сиддикова сүзләренә язылган җырын Ринат Ибраһимов, Алсу, Эльмира Калимуллина, Элвин Грей, Динә Газалиева һәм башка җәмәгать эшлеклеләре башкара. Проектны оештыручылар сүзләренә караганда, татар телендә яңгыраучы Мәңгелек дан җыры ветераннарыбызга музыкаль күчтәнәчә татар автономиясенең күренекле вәкилләре, армия генералы Мәхмүд Гәрәев, Әнвәр Чанышев, Кәрим Шакировлар рухына якты истәлек булып барсын диләр. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, бәйрәм көнендә безнең инде һава торышы көтә икән. Монысын иганәшенең мәгълүматын ишеткәннән соң белербез. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Мөгелмә Баулазына кайда аязучан болытлы һава, 26 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада шулай ук аязучан болытлы, 27 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскидан җылылык 28 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта сүрән көн 26 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Болгар буа Чүпрәледә яңгыр явып үтәчәк 20 градус. Чистән урлатма мады Ширмешәндә аязучан болытлы һава 26 градуска кадәр җылы була. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Акбарсдомнан фатир сатып алучыларга 5%-ка кадәр кэшбэк. Фатирлы да буласың, отышлы да каласың. Кайда без? Шунда сезнең өегез. Тулырак мәгълүмат өчен Казандагы телефон номеры 295-77-77. Шулай ук мәгълүматны akbars-dom.ru сайтында карагыз. Купи квартиру онлайн от Акбарсдом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295-47. Артрит, артроз, бусер, операция. Тукта.
Умыртка баганасы һәм буыннар авыртуы вакытында доктор Остка ашыгыгыз. Иң куркыныч тирәк хәрәкәт аппараты авыруларын биредә операциясыз һәм протезларсыз дәвалыйбыз. 11 ел эчендә 34 меңнән артык операция ясалмый калды. 75%-ка кадәр ышанмаслык зур ташламалар. Доктор Остка хәзер үк шалтыратыгыз. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көндез 22-24 градус җылы, төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы трикымыш баганасының 752 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 63%, җирнең магнит кыры тыныч. Яз җылы көннәре белән дәвам итә. Бу язны аяз күк йөзен безгә җиңү китергән бабаларыбыз бүләк итте. Онытмыйбыз, рәхмәт сезгә.